Хәерле көн, кадерле тамашачыбыз. Урамда температураның түбән төшүе, кышның узакламый килүен билгеле икән, шимбә көненең килеп җитүе йолдызлык мизгелләре тапшыруының чираттагы чыгарылышының эфирга чыгуын аңлата. Республика буенча һава торышы минус билгесе белән булса, Нурлат белән Сарман халкы өчен бүгенге көн һичшиксез җылырак. Чөнки тапшыруыбызда без аларның күңел җылытучы иҗатка, сәнгатькә карата булган мәхәббәт нәтиҗәләрен күрсәтәчәкбез. Әйе, бүген Нурлат һәм Сарман йолдызчыклары турында. Нурлат төбәген йолдызлык сәхнәсендә таныткан йолдызчыклар шактый. Алар арасында Дети Солнца, Эсперанца бию төркемнәре, Вдохновение, Кнопочки, Элегия вокаль ансамбльләре. Җырчылар арасыннан Юлия Голубева, Дмитрий Николаев, Полина Дарьина, Алексей Алексеев, Ралина Валеева, Арина Евдокимова, Ольга Рыскина һәм башкалар. Шулай ук конференц номинациясендә гадәттәгечә Нурлат төбәге дуэтлар чыгара. Шуңа күрә конференц номинациясендә Нурлат төбәген таныткан дуэтлар арасында да Кирилл Захаров, Эльмира Низамова, Иван Маликов һәм Арина Блинова исемнәре еш яңгырый. Йолдызлык сәхнәсендә Нурлат төбәгеннән балкырга теләүчеләр елдан-ел арта. Һәм ул безне бик шатландыра гына. Tatlı da bu yaşa
Нурлаттан. Алар бүген Шелтер Шишмә җырын башкарачак. Marina, Petrovana innamorata, Giaca rossa graziata, fatta proprio pesciala. Si ritomba nello niente, si ritomba l'aria va, si ritomba nello niente, si ritomba l'aria va. Speciale per adorno, San Giovanni sorgellino, me la scotta che io vicino, per poterla smiccia. Si ritomba nello verde, si ritomba l'aria va, si ritomba nello verde, si ritomba l'aria va. Si ritomba
Chihuahua. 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 Oh, Chihuahua. I'm walking in the street and the moon shines bright. A little melody keeps spinning on my mind tonight. I gotcha. It's the song about Chihuahua. Yeah, that's cool, alright. It makes fun. In the life without sorrow feels young. When you think about tomorrow, say yo. When you're about to freak out, just go in and shout it out loud. Chihuahua here, Chihuahua there. Everybody wants it everywhere. Sing it loud, and life can be so easy. What can make you move? Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua. What can make you sing? Take it and you win. What can bring you joy? Oh, Chihuahua. What can make you move? Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua. What can make you sing? Take it and you win. What can bring you joy? Oh, Chihuahua. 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 Oh, Chihuahua. What can make you move? Can you feel the groove? What can make you dance? Oh, Chihuahua. What can make you sing? Take it and you win. What can bring you joy? Сорманны сандугачлар төбәге дип юкка гына атамыйлар. Районның гербы уртасында да сайрап торучы сандугач сурәтләнгән бит. Йолдызлы хәрәкәте тормышына да Сорман вәкилләре сандугачтай сайрап кирделәр. Исемнәре республикада танылган Алина Прокофьева-Каримова, Рузилә Бәдретдинова, Гран-при иясе Рамиля Зиннатуллина, тумыштан сәләтле булган Динә һәм Диләк Кыямовалар, Юлдаш вокаль ансамбле Рания Зарипова һәм башкалар. Күбесенчә җыр осталары кызлар. Малайлар юк микән дип уйлый күрмәгез, дуслар. Алар Жасмин һәм Умурзая бию төркемнәрендә чыгыш ясыйлар.